Кабір ташларына келгенде, бірінші вақытларда кішіден ишетәсең, андый кабір ташларын куярга ярамый икән, я булмаса исраф, бик күп шушындый мәсьәләләр. Әлбәттә, аның белән килешергә кирәк. Шундый зур, ниндидер бизәлгән, бик зур, менә бик ташлар куялар, аерылып торсын дигән, ансы белән килешеп тә бетмәскә була торгандыр. Адам баласы дәфн кылынган икән, аның тамгасы булырга тиеш, аның билгесе булырга тиеш. Мәрҗани хәзрәтләре инде дөньядан үтәргә вакыт килеп җиткәч, ауру хәлендә үзенең шәкертенә, Губайдуллах дигән шәкертенә хат яза ул. Вафат булсам, мине шунда дәфн кылырсыз ди. Дәфн кылганнан соң ди, 2 кеше күтәреп китә алмаслык таш куярсыз ди. 2 кеше күтәреп китә алмаслык дигән таш ул шушындый булса да бер тамга билгесендә, әлбәттә моның хәлектә түгелдер дә. Вәләкин дә ул бит инде булырга тиеш. Менә шушындый дәлил бар икән, әлбәттә тамга таш куйлырга тиеш. Ул шул ук вакытта каберлек каралырга тиеш дигән сүз. Ул матурлыгы белән дә үзе күренергә дә тиештер дип. Әлбәттә, ул такта куелган икән, инде күпмедер вакыттан соң эшереп бетә икән. Ул бит инде безнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да аны бит инде карап торырга тиеш, игътибар итәргә тиеш, дуга кылсыннар. Дуга кылырга урын булырга тиеш.